Халмыгы. Эфирда интервью тапшырыгы студияла Гүлсүмә Эштанова. Бүгүнкү программабыздын кунагы Мифтахетдин Акмулла исеминдеги Башкы Даулет педагогия университети ректору Салават Сагитов. Халмыгы. Салават Сагитович, әлеге бuna бердәм дәүләт имтихандарын укучылар мәктәпләрдә тапшыра һәм һөҙөмтәләр кайберләренең билдәле. Иң югары баллар химия буенча, география буенча һәм әдәбият буенча. Мөгаен күзәтеп барагыдыр, чөнки һеҙҙең тарафтан хәзер абитуриенттарға һунар башлана. Әлбәттә, менә безнең бөтә вузларда ла 14 июнь прием кампанияһы башланды. Әйтеп китәргә кирәк, бүгенге көндә менә 100-дән ашу балалар, кем аспирант, кем магистратура, кем бакалавриатка үзләренең гаризаларын бирделәр. Ләкин менә беренче экзаменнарның әйтеп киттегез, химия, әдәбият һәм информатиканың беренче экзамен, алар 31 майда экзаменнарын биргәннәр. Һәрбер көтәбез математиканы, рус телен, шуларның һөҙөмтәләрен, чөнки сынапта йылдан ел әйтеп китәргә кирәк, һуңгы елларда республикала безнең балл арта барды. Ышанабыз, быел да шулай булачак, чөнки безнең университет кала, безнең генә түгел, әмма бар университетларга ла ул бик һәйбәт юнәлеш, чөнки бездә средний балл ЕГЭ дигән бер мониторингтагы бер показатель бар. Һәм менә бу өметләнәбез, балаларның ул шул средний балл дигән нәмәләре күбрәк булыр былтырга караганда. Быел һеҙгә тапшыра башланалар документтарда, тимәк? Әйе, менә 100 бала тапшырды документтарда. Онлайн тапшыралармы, әллә килепме? Төрлесе, кем онлайн, кем традицион рәвештә, кем өйрәнгән, менә безнең университетны күп кенә ауылдардан, бәләкәй калалардан, бәлки менә шул ата-әсәләр интернетка кирип специалистларны белә алмайдар тулыһынса, һәм безгә килеп, һорашып дигәндә, университетнан танышып, шулай. Танышып, нәмәгә укыталар, кайда балалар яшәйдәр, кайда укыячаклар. Барыбер ата-әсә бит ул тик специалистлыгына карамай, яшәвен, кайда укуын карай, шуларны карап сыгып, шуннан гына гариза бирәләр. Һеҙ рус география йәмғиәтенең Башҡортостан бүлексәһе идарала рәисе булараҡ, моғайында уҡыусыларҙың география буйынса 100 балл йыйыуында күҙәтеп барғанһығыҙҙыр? Рус география беҙҙең йәмғиәтебеҙ ул география ғына түгел, беҙ географияла, тарихта, әҙәбиәттә, туған яҡты өйрәнеү, туған яҡты өйрәнеү, төрлө яҡтан туған яҡты өйрәнеү. Шуңа күрә без балаларға тик яҡшы имтиханда яҡшы биреүен теләйбеҙ. Барлыҡ фәндәр буйынса да шулай. Әлбиттә. Ниндәй яңы йүнәлештәр асыла быйыл? Менә 3-нче ел ҡоролтай ваҡытында беҙ мин сығыш яһағанда беҙҙең башлығыбыҙға вәғәҙә иткәйнем, университетыбыҙҙа, педагогия университетта яңы специалисттарҙы асабыҙ тип, һәм менә был специалисттар башҡорт теленә ҡағыла. Иң беренсе башҡорт теленә. Әйтеп китергә кәрәк, элек заманда, совет заманда беҙ башҡорт телен һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы ғына әҙерләй торғайныҡ. Шунан 4 йыллыҡ бакалавриатҡа күскәс, беҙҙең 2 профилле бакалавриат булғас, 5 йыл уҡытабыҙ һәм анда башҡорт теле һәм рус теле уҡытыусы әҙерләй торғайныҡ. Шунан башҡорт теле һәм инглиз теле әле лә әҙерләйбеҙ. Ләкин менә беҙ күреп торабыҙ һәм беҙ генә түгел, ата-әсәләр ҙә әйтә, башланғыс кластарҙа, тәрбиәселәрҙә, балалар баҡсаһында күп кенә беҙҙең етешмәй башҡорт теле белгән шул специалисттар. Һәм быйыл менә беҙ 25 урын, яңы урын бюджет урындарҙа тәҡдим итәбеҙ. Башҡорт теле уҡытыусыһы һәм башланғыс кластар уҡытыусыһы бер специалист, икенсеһе башҡорт теле уҡытыусыһы, тәрбиәүсе балалар баҡсаһына. Сөнки менә бүгенге көндә 200-дән ашыу дефицит безнең балалар баҡсаһында гына тәрбиәселәрҙең башҡорт телен белеп, шул икенсе специалистта. Беренсенән балалар баҡсаһына, икенсенән йыш ҡына иғландар күрәбеҙ, башҡорт телен белгән, башланғыс кластар уҡытыусыһы талап ителә. Шуларҙы әҙерләйбеҙ. Әйтеп китергә кәрәк, ул ябай гына процесс түгел. Менә беҙ ярты йыл эсендә 2 кафедра бер-береһендә уҡытып дигәндәй ҡаранылар һәм күҙәтеп барамын, анда ҡыҙыҡ ҡына бер программа тыуҙы тип әйтеп була. Әйткәндәй, быйыл тамамлаусы, филология факультетын тамамлаусылар инде башланғыс кластарҙа уҡытала, шулай бит? Уҡытала, ләкин барыбер теге нескә моменттары бар бит. Башланғыс кластарҙың методикаһы икенсе. Әлбиттә, методика икенсе. Балаларҙың анда бәләкәй 5-6-7 йәшлек баланың 10-12-13 йәшлек балаларынан айырмалары ныҡ күп. Шуңа күрә ул филологияны бетергән барыбер курстар үтергә тейеш. Амында беҙ 2 специалистты боронға бирәбеҙ. Әйткәндәй, быйыл күпме студент тамамлай, күпме белгес сығараһығыҙ?
Елда біздің артып бара, мына быйыл 1500-дан ашу бала біздің университет тамамлайсақ. Алла берһә, мына біз 7 июльгә планлаштырабыз қызыл дипломнан тамамлаган студенттарға матур итеп, Алла берһә, пандемия булмаһа дигәндәй маскала йөрәһәк, вакцинироваться итһәк, шул матур итеп Алла берһә 7 июльдә зур байрам тантана оештырасак бит. Бына сынапта шундай студенттар дипломлы белгес булып сыга, әмма шундай скептиктар сакараш бар. Дипломлы белгес булалар да хатысы булып эшкә урнаштылар дигән студентлар нисек? Әйтеп китәргә кирәк, безнең мониторинг дигән бар. Ул безнең вузга әйтһәк, 75% безнең балалар шул һөнәр буенча, укыган һөнәр буенча баралар. Ул статистика бар. Әлбәттә, төрлеләре бар. 75% укытучыга укыган икән, укытучы булып бара. Экологка укыган икән, чөнки бездә өстән 2 өлеш кенә укытучыны өйрәтәбез. Өстән 1 өлеш төрле инженерлар, безнең экологтар, дизайнерлар, физкультура тренерлары, төрле специалистлар өйрәтәбез. Шуңа әйтеп китәргә кирәк, 4тән 3 өлеше шул укыган һөнәр буенча эшкә тотындылар. Әйткәндәй, бына ошо укытучыларны, белгес студентларны артабан укытучы булып эшләһен өчен земский учитель программаһына тәкъдимдәр индергәнегә шулар турында. Безнең республикала башлап ебәрделәр, һәм Россия Федерациясында да земский учитель, сельский учитель дигән программалар бар. Һәм әйтеп кирәк, менә безнең күп кенә программалар бар, менә яшь укытучыларны, яшь белгечләрне эште башлап ебәргәндә ярдәм итәр өчен. Һәм менә 3-4 программа үзара рус әйткәндә несинхронизирован дип әйтәләр бит. Аерым-аерым эшләй ул. Аерым-аерым эшләйдер. Һәм менә без каранык та, мәсәлән, былтыр Россия Федерация законына индерделәр яңа юнәлештәр. 3нче курстан соң безнең студентларыбыз укытучы булып эшкә тотыналар. Рәсми рәвештә. Чөнки улар булай да эшләгән студентлар. Чөнки укытучылар җитешмәй. Бүгенге көндә республикада 2000 кеше дефицит, 2000 укытучы дефицит. Шуңа шул балалар университетта укыганда 2 ел уларның стажы туласак бит инде. Һәм абына сельский учитель, я земский учитель да анда 3 ел стаж кирәк. Шуңа без тәкъдим иттек, караек бәлки менә республика кимәлендә 3 елдан 2 елга төшереп, шул бер яктан яшь белгес программаһы ярдәме буенча, икенче яктан шул земский учитель программаһы бар. Шуларны берләштерһәк, һәм менә без районнар белән калалар белән эшләйбез, әүдем генә эшләйбез, целевой набор дип. Максатлы, махсус рәвештә укытабыз балаларны шул мәктәпләргә, районга кайтыр өчен. Менә шу 3 юнәлеште алһак, берләштерһәк, эффекты бәлки икенчеләй килеп сыгыр. Яшь белгечләргә ярдәм шулай бит. Улар икеләтә бәлки катерләр кайтырга туган районнарына, туган авылларына, икенче районга китәргә калага. Сынапта бына күп программаларда һанап сыктыгыз. Яшь белгечләргә ярдәмгә программалар да бар. Федераль, республика программалары. Укытучының абруен күтәрү өчен тагын нинди саралар кирәк? Аны баштан ук бәләкәй чактан ук өйрәтергә кирәк, әлбәттә. Һәм социаль яктан да укытучыларны бүгенге көндә әйтеп китәргә кирәк. Без беләбез, нацпроект образование диләр, һоңгарыла зарплатлары күтәрелде. Ул зур түгел, барыбер күтәрелде. Шуңа күрә ышанамын, артабан да Россия кемәлендә шул эш хакында күтәрәчәктәр дип, эш хакын күтәрһәк, социаль яктан балалар өйрәтһәк, укытучылар элеккесә, менә безнең ата-бабаларыбыз бит инде хилап китәләр. Без укыганда менә укытучы алиһә булган. Менә шуңа җитһәк бик әйбәт булыр. Чөнки бүгенге көндә барыр укытучы бер нәмәләштә булмай. Менә былтыр пандемияга киткәнек. Кеше бит әдрәк теге аңнаны укытучы нәмәгә кирәк икән. Күп кенә ата-әсәләр бит инде менә мәктәп бар өсендә явап итәргә тиеш. Былтыр менә үзләре өендә балаларына әдрәк шөгыльләнеп алгайны 1-2 ай. Аңнанлар укытучы ул тик дәрестә генә укытмай, тик материалларны белмәй. Ул бәләкәй балан кеше. Әмма шул материалды бирүдә зур осталык таләп итә шулай. Аңа укыйдар. Шуның өчен дә укыйдар. 4-5 ел укыйдар. Әйтеп китәргә кирәк, менә безнең университетта быел бакалавриатка 725 урын. Булай сагыштырһак, 3нче ел безнең 580 урын. Шуңа күрә 25% арттырылган. Артабан да Алла бер арттырасак та, чөнки хөкүмәт та аңлай, Россия хөкүмәте бездә лә аңлайдар, укытучы нык кирәк икән. Һәм балаларны сакырабыз безгә.
Тамашасыларга, шул ук абитуриентларга теләктәрегез булгас. Әле экзаменнар, имтихандар бетмәгән. Беренчедән шул имтиханнарда уңышлы итеп бирергә һәм иң мөһиме әлбәттә һаулык. Үзегезне һаклагыз, бер-берегезне һаклагыз, тугандарыгызны, дусларыгызны бөтенләй бер-берегә якты караш менән, матур уйлар белән генә аралашырга язган. Һәм инфекциянан вакцина эшләргә Әлбәттә, аныһын әйтеп киттем, аныһын эшләргә кирәк. Үзем эшләнем, бөтә гаиләбез эшләнә, шуңа күрә Аллаһка шөкер итәбез. Рәхмәт әңгәмәгез өчен, уңышлар теләйбез. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, шулай итеп, безнең студияла Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университеты ректоры Салават Сәгыйтов булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт.